Assalamu alaikum, muhtaram millatdoshlar. Bugun yakshanba ham har vaqtdagicha biz sizning e'tiboringizga otna davomida bo'lgan qay bir yozmalarni taqdim etamiz. Yevropadagi eng birinchi masjidlarning birisi Sofiya shahrida o'rnashgan. Uning tarixi 1566 yildan boshlanadi ham bik uzunchalikli. Bugun ol Sofiyada ishlatilgan birdan-bir Alloh yurti. Bu haqda ham albatta aligi go'zal qalada g'imir etuvchi millatdoshlarimiz bilan Laysana Sadriddinova shirashtirir. Qoşandır 22 masjid bo'lgan deb jetkirdi mundag g'imir etuvchi millatdoshlarimiz. Bugun shuning ishisigina qolgan. Ikkisi muzey rolini o'tay ekan. Banibashi birdan bir musulmonlarga xizmat etuvchi Alloh yurti. Uning atamasi o'rnashgan o'rindan olingan. Masjid qaynar suv shig'anoqlari ustida o'tira ekan. Ko'p vaqt uning devorlari bo'ylab par, ya'ni qaynar bu ko'tarila. Sofiya shahri buyuk tarixni saqlay. Mana elgi toshlar 1-4 asrlarda rimlilar yashagan vaqtdan qolgan. Millatdoshlarimiz aytuvincha Bolgariyada tatar izlari yorilib yotmay, ular arxiv dokumentlarda, balki xalq jirlarinda, beytlardagina qolgan. Zo'r o'zgarishlar kechirilgan. Abid tarixdan bilamiz, eng birinchi tatarlar Bolgariya jirlarina 8-chi asr oxirlarida Nug'oy xon g'askari bilan kelgan. Onlari Qirim xonligi yovlab olingandan so'ng, Qirim tatarlarining eng zo'r turkimi 1806-1812 yillarda ko'chib kela. Buyuk Vatan sug'ishi shirinda da Qirimdan Unay bo'ylarida bik ko'p bulg'ar ham tatar oilalari sig'inuv o'rnini topgan. Bugun endi munda g'imir etuvchi millatdoshlarimiz bilim ortidan yoki xizmat uchun kelgan. Yevropaskiy Soyuz Erasmus Plus programmasida qatnashib, ani o'tdim da endi shunga ko'ra munda Bolgariyaga keldim. Munda magistraturada Dmitriy Tsenov ismidagi ekonomistik akademiyasida o'qiyim, Svishtov shahrida. Болгарлар біздің милетіміз білен қызық сыналар, шынки біздің тарихымыз ұртақ. Алар бізге қунаққа тілер, келерге тілейлер. Софияда татарларыны бірләштіруші ұйышма да әшілей. Біздің организацияны Болгарияда білелер, яраталар 14-ші елда регистрируйтек организация «Волжский Болгарий». Эта организация объединяет у нас татар-башкир, которые проживают на территории Болгарии. Савантуйдан кола, біздің зур проектлар, Навруз и вечер татарской кулинарии. Вечер татарской кулинарии мы провели уже в 5 городах, не только в Софии. На него приходят также представители администрации, общественные, спортивные, культурные деятели – и также местные жители. Біздің ұйышмада, Волжский Болгарий ұйышмасында бик көп яшьлер, мені бик жылы қабыл еттілер, бик жылы қарсы алдылар. Әйе, яшьлер тартыла әлігі ұйышмаға. Түрлі шараларда қатнашалар милләтібізіні таныталар. Көптен түгіл Венгрияның баш қаласы Будапештта 1-ші тапқыр ұзған Европа татар қызы бәйгісінде Болгариядан Мұхаммедова Әділенің қатнашуы да шул хақта сөйлей. Вот что мне понравилось, и это вот ее участие, хоть она не знает, она начала учить татарский язык. Она отвечала на татарском языке, песни выучила. И вот такой формат, он побуждает, возрождает вот татарский язык. Появились желающие учить татарский язык и говорят, давайте какой-то преподаватель, давайте песни будем учить, давайте язык будем учить. Болгарияда яшеуші татарлар Татарстан Республикасы білян тығыз ілімтеді. Міне әліге Алабуға шахарымнан келген күргізмеді шуқақта сөйлей. Қысқасы бұ күннерді София қоласында біздің республика білян таныштыру барды. Выставка из Елабуги чудесным образом совпала с презентацией города Казани и департамента продовольствия города Казани. Казан билен кызыксыналар, Козанга, Борарга, Телелер. Дүріс тілек кінә керек, көп нәрсе біздің өзімізден тұрашыл. Лейсана Садриддинова, Ленара Кутеева, София Шахаре, Болгария.
Татар балаларына туған тілін үйрету һәм аның проблемалары. Чуашстанда әнә шул исемдә семинар кеңәшмә узды. Анда республиканың татар ауылларындағы татар тілі һәм әдәбиәт оқытучылары, ауыллардағы балалар бақшалары мөдирләре һәм тәрбиәчеләр катнашты. Татарстан мәғариф һәм фән министрлыгы уздырған әлеге җитди кеңәшмәдә яңғыраған кайбер фикер тәкъдимнәрне үз хәбәрчебез Рәмис Сафин тыңлап кайтты. Республиканың Батыр районындағы Татар Сағыты ауылында мұнан 3 жыл элек ашылған мына бу мәхәббәт бина үз ішіне орта мектепне де һәм балалар бақшасында сыйдырған. Шуңа күрә мындағы милли мәгариф системасы комплекслі итеп 3 яшьлік сабидан башлап 18 яшькә чаклы булган малайлар һәм кызлар өчен оештырылган. Тәрбия һәм укыту стандартлар буенча татар телендә алып барыла. Мына татар илләре, киялар, бу төбәкләрдә һәм абыйларның башларында да төбәкләр бар, күрәсезме? Аны бик аты матур тигеп, алтын җепләр белән тигеп ясалган булганнар лек заманнарда. Татар сыгыты балалар бакчасына 47 бала йөри. Мәктәптә 158 укучы белем ала. Әле күптән түгелгенә директор булып эшли башлаган Гөлнур ханым белдергәнчә, алдагы елларда динамика үсештә булачак. Бүгенге сәкенгә элекке белән чагыштырганда мәктәпнең балалар саны әзрәк, но динамиканы без әле югалтмаган. Бүгенге көнгә безнең мәктәптә 158 бала укый, тәрбия ала, һәм 47 безнең инде күрдегезсез садиктан киләләр. Алар барысы да безнең бер мәктәптә санала. Киләсе елларга анализ алдагы елларга санаса, безнең әле кимегә түгел, мәктәптә балалар саны артырга тиеш. Чөнки без 2 ел элек генә менә монда база мәктәбенә әверелдек. Безгә хәзер күрше авыллардан да, Чуваш авылларыннан да, татар авылларында да балалар килә. Бүгенге вәзгыят мөмкинлекләренә чыгып, мәктәп җитәкчелеге федераль дәүләт стандартлары нигезендә дәрестән тыш чараларга һәм балаларны һөнәр үзләштерүгә зур игътибар бирәләр. Менә бу кадрларны без кызларның татар халык ашларын әзерләү түгәрәгендә шөгыльләнгәндә төшердек. Без ул дәресләрдә пешерү, кул эшләре белән шөгыльләнәбез тегәбез. Безнең инде кызлар, малайлар айрым эшлиләр. Менә безнең бүгенге көндә әниләребез безнең бик ярдәм итә, безгә төрле киңәшләрен бирәләр, һәр вакыт киләләр. Бүген менә без сезнең белән татар ашларыннан пешерергә булдык. Ә күрше бүлмәдә исә бер төркем кызлар шигу серләренә өйрәнә. Шунсы игътибарга лаек. Шигу түгәрәген укытучы түгел, ә гомер буе фермада сыер савып лаеклы ялга чыккан Минданьяпа Ахмәтова алып бара. Һәм шунсын да әйтергә кирәк. Ул бер тиен дә хезмәт хакы алып эшләми. Просто үзен белгәнне балаларга өйрәтеп калдырасым килде ди. Зур йөрәкле Минданьяпа. Мин артык ярдәм тигәргә үзем. Шуңа күрәнде кызларга берсе ничектер әле кигеләрне искә төшереп тием мин шундый дим. Тикәстән мин ризалаштым. Үзем терәп килдем мин. Мин алар бисәк мәдәмидән чыгып китергә бир була, аланып килергә, прогулка була. Кызлар үзләре дә теләп йөриләр. Мәктәп белән танышып йөргәндә без Миндания пасыман түләүсез эшләүче тагын бер фидакар затны очраттык. Ул гомер буе колхозда эшләп лаеклы ялга чыккан Минзахит абый Вәлие. Ул балаларны атнасына бер тапкыр мәктәпкә килеп гармунда уйнарга өйрәтә. Хәзер авылда инде бармак белән генә саларны калдыр, минем кебек гармонистлар. Шунларга инде күптән эспешыклар иде минем. Ничек тә булса балалар белән хәлдән килгә хәтле гармунга рәтергә планда бар иде элгәре. Шулай итеп мәктәпкә директор белән Дина белән ай. Сөйләшкәч алар бер киңәшкә килеп бер группа бирделәр. Миңа калса, нәкъ менә шундый кешеләр турында татар җанлы, милләтнең киләчәге турында уйлап яшәүче фидакарлар дип әйтәләрдер дә инде. Дөресен әйткәндә, бу мәктәпнең авыл халкы, җәмәгатьчелек һәм мәчет белән эшләүенең бай тәҗрибәсен күпләргә үрнәк итеп куярга була. Мәктәпнең балалар бакчасы, әти-әниләрнең мәчетләрен белән тыгыз элемтәдә эшләве ул безнең телебезне, йолаларыбызны, мәдәниятебезне саклауга зур тәргеш булып тора. Әлгә кадәр мәктәптә укучылар дәрес кысаларында рус, татар һәм чуваш телләрен өйрәнгәннәр. Узган елгы вазгыятьләрдән соң чуваш телен укытмый башлаганнар. Мәктәптә татар теленең саны үзгәрмәде, шул килеш сакланып калды. Ник, ни исәбенә? Даже бездә артты дисәк тә була. Чөнки шул шаукым ул Чуваш Республикасына да кагылды. Анда бит инде алар законында шулай әйтелде. Әгәр әти әни теләмәсә, балага кичләп чуваш телен өйрәтергә тиеш түгелбез. Ә без чыннан да мәктәптә әле чуваш теле дәресләре алып бара идек. Шуңа күрә безнең әти әниләр балаларыбыз татар телендә һәм рус телендә укысын дип гариза яздылар да. Безнең менә 2нче класста, 3нче класста, 4нче класста татар татар дәресенә 5-әр сәгать бирелгән. Татар теле югала дип әйтмәс идем. Безнең якларда, безнең республикада менә
Үзебезнең туган телне укытырга мөмкинлек бирелгән. Районның татар теле һәм әдәбияты укытучылары, авыллардагы балалар бакчалары мөдирләре һәм тәрбиячеләр катнашында узган киңәшмәдә сүз балаларга милли тәрбияне һәм ана телен өйрәтүне гаиләдә генә алып бару турында да сүз чыкты. Гаиләдә генә саклап булмый, мәктәп аны дәвам итергә тиеш. Ул бердән булырга тиеш. Әйткәнемчә, баланың психологиясе идә әти әни татарча сөйләшә. Ул әти әни белән татарча сөйләшә. Ул аның өлкән кешеләре. Мәктәпкә килеп, әгәр дә мәктәптә русча булса, аның яшьтәшләре русча күчсә, бала нәтиҗә ясый. Әти әнинең олы кеше буларак кабул итә, аның теле итеп кенә кабул итә ул аны. Ә заман теле итеп, җәмгыятьне алып бара торган теле итеп кабул итми. Шуңа күрә мәктәптә аның яшьтәшләре, аның укытучыларының татарча сөйләшүе бик мөһим. Дөресен әйткәндә, бүген мәктәпләрдә татар теле укытуны оештыру җиңел түгел. Ә дәүләт думасы телләр турындагы канунга кертелгән үзгәрешләрне дә кабул итсә, хәл тагын да мөшкел булачак. Һәрхәлдә, бүгенге вәзгыять шуны раслый. Чуваштаннан Рамис Сафин, Татарлар. Оренбургның Мустафа ауылындағы Муса Жәлел есімдегі истәлік музей комплексына 5 жыл толды. Бұл заманша таш бина өлкә губернаторы Юрий Берик білен Татарстан президенті Рустам Минхановның 2013 жылда тұрмышқа ұшқан ұртақ проектлары. Татарстан Милли музей хезмәткәрләре кеше белән әзерләнгән затлы музейны бу вакыт эчендә Россиянең төрле почмакларыннан килгән 15 меңнән артык кеше карап өлгерде. Күптән түгел шагыйрьнең туган авылындагы музей тагын бер экспонат белән тулыландырылды. Ике танылган нәселнең җепләре турында музейдан репортаж. Муса Жәлелнең тормышы HD форматында. Бюро шагының язмышын Мустафа ауылында видео тасмалар, мемориаль бүлмәдәге заманча музей җиһазлары белән тулыландырылган, яңа технологияләр ярдәмендә ике телдә күрсәтелгән мобиль дәфтәрләре аеруча кызыксыну уята. Музей ачылганнан бирле экскурсиялар үткәрүдә өстенлек татар теленә бирелсә дә, сөйләү ике телдә каралган. Оренбургта туризм белән шөгыльләнүче Венера Байдулина беренче маршруты итеп Мустафа улын сайлый. Башкаларга да Жәлилнең туган ягын күрсәтергә теләүче кыз монда беренче тапкыр студент чагында килә. Настроен на то, чтобы дети наши все-таки развивали свой патриотизм. В первую очередь, да, не забывали, что у нас есть музей. 1978 елда Мустафа мәктәбендә эшләргә килгән Нәфисә Гыбайдуллинның тормышы шагыйрь Муса Жәлелнең иҗаты һәм аның турындагы эзләнүләр белән бәйле. 1991 елдан музей халык исемен йөртә башлагач, ул мөдир вазифасын үти башлый. Һәм бүгенге көнгә кадәр бу эшен яратып башкара. Әйе, шагыйрьнең тормышын өйрәнүчеләр, эзләнүләр алып баручылар хәзерге көндә дә юк түгел. Соңгы елларда музейда Жәлел белән туган җепләре бәйләнгән кешеләр дә була. Соңгы тапкыр менә Казакстанда яшәп, Башкортстанда яшәп, казак халкы белән үзләренең тормышлары бәйләнгән менә бер гаилә булып китте. Әнисенең менә шушы Муса Жәлел белән туган булганлыгы, Муса Жәлелгә әнисенең ошагандыгы турында да шулай итеп бик дулкынланып сөйләде. Музей хезмәткәре Муса Жәлелнең ике яктан, әнисе һәм әтисе ягыннан да укымышлы нәсел булуларын тагын бер кат раслады. Безнең инде Шарлык районы, үзебезнең Мустафа авылы, күрше татар авылларында Муса Жәлел гаиләсе әтисе ягыннан, әнисе ягыннан туганлык булган кешеләрне без беләбез, алар белән без аралашып яшибез. Менә шундый гаиләнең берсе, ул Улымбековлар гаиләсе безнең музейда булып китте. Алар әниләренең язган шигырьләрен безнең музейга бүләк итеп киттеләр. Васия апа безнең авылда туып үсеп, Яңа Муса авылына тормышка чыгып, шунда гомер иткән апа иде инде ул. Ул безнең музейда да була торган иде, аның истәлекләре, аның сөйләгәннәре, видеозаписьләре бездә сакланган. Инде менә аның шушы соңгы елларда язып калдырган шигырьләрен безнең музейга балалары бүләк итеп киттеләр. Менә бу шигырь язу Муса Жәлел нәселендә аның менә бу әтисе ягыннан да, әнисе ягыннан да булган туганнар арасында күренә. Жәлел музее булса да, хезмәткәрләр төбәкне өйрәнү тарихы белән дә шөгыльләнәләр. Шуңа да экспонатлар арту ягында. Безнең авыл тарихына караган материаллар ел саен бер 10-15 предметка ябылмаса берәр экспонатка орта бара. Бу инде безнең өчен бик куаныч, чөнки авыл тарихы ул авыл тарихын без
ирана бизикем шулайок. Зарифлар гайласынын тарихында ирану деген сөз бетинде ол. Ол мына шушу кичкене гана ауылда кишилердин туугандык жиплерин ирану бу биздин шушу жылдар дәвамында инде дәвринде дәвам ите. Шетелкеде жашоочулар менен да тыгыз илимтеде туралар. Мына айтырга керек, Москва татар автономиясынын раиси Фарид Мухтасаров менен бизде илимтеде турабыз. Ул биздин музейде бек еш кунак, һәм мына соңгу анын бүлеги бизге біздің музейге алып келіп тапшырған бұл Мұса Жәлелінің бюсті, бұл скульптор Злотынның шейінде. Қазір ол біздің музейде орын алды. Біз аңа бек зор рахметлібіз. Шулай оқ, Мәскәу татар мәктәбінің татар тілі оқытылған мәктәбілен үнтеді тұрабыз. Олар бізді қынақта да болып кеттілер балалар білен. Музейге келушілер саны орта бара, яңа тибәкләр истәле. Әлеге ел башыннан музейда 1500-дан артык кеше булып өлгере. Җәйләрендә келушілерның саны 3000-дән дә арта. Бу тыз күленә ял итәргә келушілер белән дә аңлатыла. Южно-Сахалинск, Владивосток, Краснодар яклары, Урта Азия республикаларыннан киләләр. Менә бу Урта Азия республикаларыннан келушілер, олар инде шушы үзебезнең Россияда туып үсеп, кайбер елларны Урта Азияга күчүп кеткен кишилер, мына алар, аларның балалары үзләренең туганлык җипләрен, үзләренең тамырларын эзләп килүчеләр көбрәк килә шулай музейга. Шуннан инде Мәскәү, Санкт-Петербург, Саратов өлкәләре, Пенза, Киров, Ульяновск өлкәләре, мына бу өлкәләрдән бездә ел саен музейга килүчеләр була. Күптән түгел музейда кеше ватан мәдәнияты кысаларында үткән киңәшмәдә Идел һәм Урал буе федераль округларыннан килгән вәкилләр дә булып китте. Анда Россиянең мәдәният министрлыгыннан, туризм департаментыннан җитәкчеләр, Дәүләт Думасы депутатлары катнашты. Әлеге күренеш яңа технологияларның кертелүе белән дә аңлатыла. Алай гына да түгел, әлеге нәсел туганнарының моңа кадәр билгеле булмаган кабер ташларын табуга ирешәләр. Шулай итеп, Муса Жәлил исемендәге истәлек музей комплексында экспонатлар орту ягында. Оренбург өлкәсенең Мустафа авылыннан Фирүзә Абсалямова, татарлар. Халкыбызның гаҗәеп бай тарихы белән картиналар аша танышырга була. Казан милли мәдәни үзәгендә мәңгелеккә юл дип исемләнгән бик кызыклы күргәзмә ачылды. Бу танылган тарихи рәссамнарыбызның уртак иҗат җимеше. Рифкат Вахитов, Фәрит Вәлиуллин, Рауил Захидуллин, Рөстәм Хуҗин, Булат Гилфанов һәм башкалар аларны тарихка һәм туган илгә мәхәббәт берләштергән. Ләйсән Вафина дәвам итәр. Күргәзмәнең максаты төсләр байлыгы һәм эчтәлек белән тамашачыга татар мәдәниятының тирәнлеге һәм тарихының фаҗигасы турында җиткерү. Белгечләр фикеренчә, рәссамнар арасында тарих белән кызыксынучылар саны арта. Бу бик әһәмиятле. Әлбәттә, арта. Ул бик күңелле күренеш. Бигрәк инде олы яшьтән рәссамнардан табигый булса, бик миңа сөендерә торган күренеш яшьләр тартылды. Булат Гилбанов кебек менә шундый рәссамнар килгәне ул бик сөендерә инде. Һәм бик уңышлы шигырьләр. Рөстәм Хуҗин һәм Булат Гилванов шундый яш рәссамнардан. Алар классик сәнгатькә яңа сулыш ирдерүчеләр. Рөстәм Хуҗин күләмле, тирән эчтәлекле хезмәтләре белән шаккаттыра. Үз картиналарына милли төсмердәге кысалар уйлап табуы да игътибарны җәлеп итте. Булат Гилвановның хезмәтләреннән исә җылылык, изгелек, сафлык бөркелә. Картиналарыннан аерыласы килми. Тарих турында чын мәгънәсендә симфония. Монда бөтен күргәзмә бер титуры белән ниндидер теге салмак кына ниләрдә агымларда башланып, ниндидер үзенең апогеена җитә. Ул апогеендә теге ырышлар, бәрелешләр һәм аларның булмаслыгын киләчәктә кирәк түгеллеген инкар иткән шундый позитив әйберләр белән тәмамланы күргәзмә. Жерше Гөлзада Сафиуллинаның портреты да күргәзмәнең бер бизәге. Ә узган ел Фәрит Вәлиуллинаның остаханәсендә булганда бу картина әле әзерләнә генә иде. Мин аны күргәндә, аның сразу теге символичный образ, монументальный образ аның жерше, ул менә
тәге бесконечности инде менә ул бит не только менә современный инде менә ул нишенче гасырда булган шундый музыкантлар менә аның образ булды монументальный образ. Әлбәттә, мондый күләмле җитди хезмәтләр ясау зур әзерлек сырый. Алтынылда турында берничә китап укын, күптән түгел генә. Өйрәнергә, карарга шул тегәлҗәк тарихчылар белән аралашырга. Шулай. Инде ул ничек үзеннән килә, менә шундый теманышларгә эшләсе килә. Аласында эшлисең үзе бара ул теге. Кай вакыт ул җиңел бара, кай вакыт арлак инде теге ничектер бик булып чыкмый да, шундый да вакыттан була. Газва бик матур, бик зур булды бу. Мин бик сөенечле әле монда яш рәсемнәр тарих буенча картиналар ясый башладылар. Күп ясыйлар. Белеп, әйберне белеп, тарихны белеп, мастерство бар. И бик матур булып чыга картиналар. Дрестенде шын сәнгатьнең шикләре юк. Биредә төрле техникада ясалган картиналар җыелган. Һәр хезмәтнең әйтер сүзе, үз энергетикасы бар. Аларны кызгы яисә китап белән чагыштырырга булыр иде. Тамашачы һәр картинаны үзенчә укый. Күңелендә булган хисләрнең чагылышын таба ала. Күргәзмәләрдә бик еш йөрергә туры килми, һәм инде бик аңлата бетмәскә мөмкин, әмма ләкин бүгенге күргәзмәне карап инде һәрбер сурәтләрдә искитмәләр, менә берничә секунд карау белән шушы гасырга кирип китәсең, менә шушы элеккеге безнең борынгы тарихыбызга кайта күңел. Менә рәссамнарга зур рәхмәт әйтәсе килә. Шуннан да алар күңелләрен биреп шунда картиналарын, сурәтләрен язганнар. Һәм инде энергия килеп тора машиналарга. Яш үзенчәлекләре, темпераментлары һәм рәсем ясау стиле буенча бөтенләй бер-берсенә охшаш булмаган рәссамнар. Әмма аларны берләштерүче бик мөһим бер нәрсә бар. Ул үз халкыңның тарихына булган мәхәббәт. Күргәзмә август аена кадәр эшли. Димәк, чемпионат кунаклары да аның белән таныша ала дигән сүз. Ләйсән Вафина, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без һәр вакыт сезнең сорау фикерләрегезне күз уңында тотырга тырышабыз. Идел йортның нигезенә субай булып кагылган ул. Бу дөньяга татар булып танылган ул. Сайлаган юлыбыздан тайпылмыйча яшәргә язсын. Исән имин булыгыз.